Исәнмесез, хөрмәтле Дөнья студиясын караучылар. Бүген бездә кунакта Ульян өлкәсе Иске Кулатка районының Татар милли мәдәни автономиясе рәисе, андагы телевидениенең хуҗабикәсе Венера Диникаева. Венера, менә без күптән түгел генә Кулаткада булып кайттык. Андагы милли эшләрне гөрләп торуына без сокландык. Һәм инде анда безнең баруыбызның максаты да авыл кызын үткәрү иде. Менә беләсеңме, без авыл кызын узган ел беренче турын уздырган идек инде. Һәм инде кабат башланып китте бунысы икенче бөтен Россия бәйгесенә. Һәм Кулатка кадәр әзерләнгән җирне мин әле күрмәдем. Менә җан тәнегез белән эшләдегез, район хакимияте башлаган үзе шунда катнашуы, үзенең кызыксынуы, бу әлбәттә сезгә кечкенә биргәндер дип уйлыйм мин. Исәнмесез, Гөлназ, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эдуард Анваровичның безнең район башлыгының катнашуы ул безгә көч, хәл һәм инде стимул биреп торды. Матди якка кайтканда инде әле барлык төбәкләрдә яшәүчеләр, әле Татарстанда да күрешәбез. Башка төбәкләрдә дә түгәрәк уеннар белән йөргәндә дә һәрберсе сезнең бит Эдуард Анваровичыгыз бар диләр. Һәм без гурурланып, әйе, без бик бәхетле кешеләр дип үзебезне менә шулай татар Кулатка татарлары илтеп йөртәбез. Менә авыл кызын Кулатка районында безнең үткәрү юкка гына булмады бит инде ул. Әлбәттә аның ярдәмчеләре, булышчылары, финанс ягы да бар. Һәм бер дә бит әле безнең татар авылларда күп әлеге районда. Күпме татар яши, күпме авыл бар Кулатка районында? Барлыгы бездә 22 авыл, аның 22-сендә дә татарлар яши, 98% безнең барлык районыбызда татарлар яши, һәм 2% анда безнең дә чуашлар. Әлбәттә Чувашлар дигәннән инде алар үз телләрендә беләләр, шулай ук алар татар телендә бик матур итеп беләләр дә, сөйләшәләр дә. Һәм безнең татарларда ул чуваш авылларында чуваш телендә матур итеп аралашалар. Һәм инде 22 авылдан, һәрбер поселениедан без тырыштык берәр кызны сайлап алырга. Алар үзләренең беренчедән поселениеларында кичкенә генә булса да бәйге үткәргән иделәр. Шуннан инде иң осталары, иң уңганнары безнең инде өлкә күләм конкурска җиңеп чыгучылар катнаштылар безнең бергәләп үткәргән авыл кызында. Венера, менә сезнең җирле телевидениегез бик әйбәт эшләүче телевидениелар исәбендә, чөнки сез үзегездә генә түгел, Казанга килеп конгресс тарафына уздырган һәр чарада катнашып, аны төшереп үзегездә караучыларга җиткерергә тырышасыз, җиткереп барасыз. Һәм менә әлбәттә клиплар да эшлисез. Әйдә, синең матур җырлаганны да беләм мин. Клипларыгыз да күп икәнен беләм. Әйдә, иң яңа табыдан төшкән клипны карап китик әле бергәләп. Аннан сөйләшүне дәвам итәрбез.
бик матур клип. Нишләп менә клип эшләү өчен шушы җырны сайладың, Венера? Гөлнас, әнидән дә кадерле, әнидән дә олы, әнидән дә якын кеше бер кешегә дә юктыр инде. Шулай да еллар үткән саен ул игътибарны тагы да күп итеп, тагы да зур итеп күрсәтәсе дә килә, һәм инде йөрәк җылысын да бирәсе килә. Инде бу җырга кайтканда, ул җыр бит инде әниләр вакытында, әнкәйләр яшәгән, аларның яшь чакларында җырланыла торган җырның берсе. Һәм дә инде ел саен мин дә булса үземнең матур беләгемне, музыкаль беләгемне тырышам әнкәйгә бүләк итәргә. Инде бу җырга кайтканда, һәр вакыт кемнең башкарында тыңласам да, ул җырны мин дулкынланмыйча, җыламыйча тыңлый алмыйдым. Барлык авыр минутларда искә төшә, шатлыклы минутларда күз алга килеп, әнкәй белән гел янәшә утырып җырлыйсы килә иде бу җырны. Һәм инде соңгы вакытта еш кына ерак юлларга китәргә туры килә. Әле инде ыгы-зыгылы вакытта артыңнан уйлап, әле дөньяның шундый 2 көнлек дөнья дигәннән инде анысын да күз алга китерәсе килә. Һәм инде шул кадәр әнкәй белән хәзер инде бергә утырган минутлар, ул кыйммәтле, ул шул кадәр бәяле дисәм дә, менә шуңа күрәдер инде нәкъ шушы җырга күңелем килеп төште. Венера, син үзеңдә ике бала әнисе бит. Менә балаларның нинди булып үсүен телисең син? Мин улымның әтисенә ошалган булуын телим. Чөнки минем тормыш иптәшем әниләренә карата, минем әниемә дә карата шул кадәр игътибарлы, ул һәрчак шалтыратып, аларның хәлләрен белеп, аларның тормышлары белән кызыксынып. Менә шундый игътибар гына булса да, мин бик шат булыр идем. Инде кызым ул безнең һәммәбез өчен дә бүген горурланырлык бала. Ул җылы сүзе белән, ул игътибары белән, ул әбиләренә дә, дәү әнисенә дә, әтисенә дә, бабаларына да шул кадәр җылы була белә. Мин бик горурланам ул балам белән, ул минем ярдәмчем дә, ул минем сердәшем дә, ул минем дустым да, ул минем кызым да. Син бәхетле әни. Венера, инде менә тиздән яңа еллар якынлаша, синең менә дөнья студиясында кунакта булуыңнан файдаланып, теләкләреңне дә иштек инде. Хөрмәтле милләттәшләр, сезне чын күңелдән яңа ел бәйрәме белән тәбрик итәсе килә. Һәм дә инде яңа елда яңа уңышлар, яңа теләкләр, яңа хыяллар һәм эшләгән эшләрнең һәммәсенең дә бәрәкәтен күрергә булсын иде. Инде иң мөһиме саулык, исәнлек һәм дөньяларга тынычлык телим. Амин, шулай булсын. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районы, андагы җирле мөхтәрият рәисе, җирле телевидениеның җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Венера Деникаева булды.